Assalamu alaikum. Hazret Ustabike. Aleyküm assalam wa barakatuh. Менә мин шок каттым. Хәзергесе вакытта Актаныш районы Югары Яхшы авылында йөрим һәм мәчеткә имам булып Актаныш районына Чуашстан мишәре имам булып килгән. Bismillahirrahmanirrahim. Батыр районынан Кырбекшеге авылынан Фәтхи Бурнашны белсәгез, мен шушы авылдан шунда туып үстем. Инде Нарсын Фәнис мәчетендә иң беренче Уильям Алгаштан мәдрәсәсендә Уильям Алгаштан күп еллар Москвада эшләдем. Шуннан без монда Сөймбикә хатын белән монда без имам булып килдем. Әлеге вакытта инде мин Мөхәммәд мәдрәсәсендә укыйм, 3нче курста, алхамдулилла шөкер. Без инде менә 1 ел менә бу яхшы авылында, Югары Яхшы авылында имам хатиб вазифасын алып барам. Алхамдулилла бүтән вазифаларны төгәл барырга тырышам инде. Бу Ханафи мазхабы буенча инде biz iftarlarını da, razılarını da, kurban aylarını da, gayetler bayramlarını da, cumgalarını da, indi mevlütüne de, şulay biz kurkam alıp baramız. Tüge yılın indi biz kilüge layıraştık. Elhamdülillah biz ne İngilizce şarkı geçten de biz bu meşetliğe satışlarına da, hocalarına indi biz ayettik. Biz bundakileriz bir uslubi bilen, eğer biz bunda okutsak ona dibinde. Toyuz bizden investirimiz bulayın. Eğer biz bağlarını okutmazsak, alarga biz gölüm bilmezsek, bizden kileşeğe biz yok. Şunu bana aytarız. Her ulu kişi, ol politsiyada işlemi, ol siyaset prestitulu işleyen, ol bayitilu, ol şahti, özünün gruzu bilen, ol İslam'a kere, pirübüjaytırga bir gavur rağında. Elhamdülillah, alarda var. Biz yaşlarını kurtarmasak, hem de dürüst Hanefi mezhebı bilen biz alarını kutup, alarga bilim bilmesek, bizden buluşu pek ağır. Шунда әйтәсем килә, дуслар. Bir җирлектә 4 авыл, менә мин Тәкмәк авылына килдем һәм сезгә Тәкмәк авылы мәчетен күрсәтәсем килә. Менә шымыртлар, миләшләр чылгап алган. Менә шушындай җыйнак кына татар милли орнаментлары белән эшләнгән яшел буяуга буялган мәчет. Карагыз, нинди матур тәрәзәләр. Такмәк авылының мәчете Сабира исемен йөртә. Менә Актаныш районында йөргәндә инде менә кояш бата, Такмәк авылының менә мәчетен күрсәттем һәм менә шундый матур кызлар белән очраштым. Кызлар, сез кем буласыз? Кунак кызларым, әллә бу авылданмы сез? Бу калар булды. Субханалла. Шулаймы менә мәчетегезне күрдем дә, бу бик борынгы мәчет бугай. Белмисезме ничәнче елгы бу мәчет? Борынгы инде. Дуслар, белсәгез, бәлки Актаныш районыннан шушы авылдан булган тыңлаучыларым бардыр. Комментарийларда языгыз әле, шушы авыл мәчете ничәнче елны төзелгән, Сабира апа кем булган? Минем бик беләсем килә. Кызыксырау менә мин авылларның мәчетләрен карап йөрдем. Мәчет ишекләре ябык. Сезнең авылдагының мәчетнең ишеге ачык. Мәчетне һәр вакытта ишеге ачык булырга тиеш, чөнки килүче кеше ул сәфәрдәме, ул килеп тәһарәт алып намазлар укырга тиеш. Монда без мәчетне иртән торып кичә торабыз, нинди генә кеше килми, нинди генә зарыллары белән килми, даже эшкәрү белән дә киләләр. Без эшкәрүп тә җибәрәбез. Юк дип без кешегә әйтмибез, чөнки без сәбәпче, шифаны Аллаһ Субханаһу Тәгалә бирә. Шуңа күрә безнең мәчетебез ачык һәр вакытта. Төнлә безгә шалтыратсалар, без төнлә дә килеп ачабыз. Безнең мәчетебез мәгә бүтән эшләре эшләнгән. Монда безнең Wi-Fi һәм дә безнең кухнялар, стиральный машиналар бүтәнесе бар. يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس
الناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام. Ağır degan kirtalar, andilar ko'p bo'ldi endi bizga. O'z dinigiz bilan kelishlarda, deyishlarda bo'ldi. Agar endi hozir anladilar da ko'bisi. Balkim menda sirazi o'zimizning Chuvashiyada, bizning Batur rayonida, bizning din kishli bo'lg'ashdan, yashdan shuning bilan o'zkashdan biz bunda keluvga balkim riskroqda bo'lganmandir. No iначе men xud yo'q edi. Iplabgina biz endi xalqni 30 yildan beri aldab kelamiz. Şuna ko'ra biz endi durustini aytib, kim nishib qabul eta, mana xalq o'zi rejat etaydi. Şuna ko'ra biz riskni mana burdik. Mana biz ham riskni o'limga tayanib. Bilmaganni biz haligi vaqtda da Muhammadiya madrasasida men har vaqtda Ramil Hazratga har vaqtda ustozlarga shaltiratib, biz kengashlar olamiz, biz fiqh bilan bo'yinchami, biz dars olib boramizmi deb ziyoratlar masalasida da biz ular bilan anglashib turamiz. Alhamdulillah Alloh bor. Shunga ko'ra biz endi qo'rqmishaq mana bu napravni riskka birdik. Shuni nag'iz har qaysimiz agar biz dars yo'lda bo'lsak, bir minglik kirtalarda qo'rqamiz tugul. Agar biz sizning yo'llarimiz bizning yolg'on kisa tuturg'ana bo'lsa, ili motor kuzbiyog'ana bo'lsa, ishning bir mindigina amal bo'lsa-da, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisine kelganda tuzan bir tigina aylana ishlaringiz. Shunga ko'ra biz qo'rqmishaq tegal bu ishlarni ishlarga tirishdik. Elde turuşabız elhamdülillah Rabbil Alamin. Türlü barinde küller oramda ötüp barışılar nemeyme diye birama aytıp kütüşlerde buldu. Bu meşitlerin tezirdiği zibe tüşlerde buldu. Barinde gelip rahmet etip icilap dua kılışlar da buldu. Hem de irli hatınlılar gelip balalar ölgen. Koya bari Hazret Sıngı mında sizge kildi gidip kengeşip mecliler indi. Hem de biz küp aktanıştan bizge kileler kengeş bilen. Niganda barmısız sınırlı ve etkeşten sizde nişidir mehmerak, sizde nişidir kürkemrak, siz halık bilen işlisiz deyip şun barlıkta bizge şu edip eyterler. Biz alarga isim kuşup indi alarını işkirip hem de alarını yolga nişik tügel balırga biz eytirge tırışabız indi. Elbette biz bilimde dayanıp. Muhammed Hazret, eyteler siz kelgençe avulda gayet namazları okılmagan diler. Bu ders mi? Avulda indi gayet namazı oku, avullarda nişe okula kilip indi bir bizde nersadır söyleyilerde, hutbede deyip de bulmayanı, oturup işeler de iyi tarağlar. Avullarda bizden Tataristan'da iyisi mahim kurup alganda Rusça etkende biçenim состояние, onlar indi bizden meşitler biçenim состояние, действительно. Men bu sorularını indi madrasada okuyanda ustazlarga da ettim, hazretme ettim, demin hazretler demin, hacıga barasız, hacıga ettim, şarttırıp aşıgasız, hem de anda halıkını jiyip barasız. Şulay işliği geledi, rayonlarga çıkıp bir arayım ettim, praktika şekil bir arayım ettim, halıkka kelip, her meşitke tuktap, halıkның nindi zarları var, imamның nindi zarları var, nindi kıyafette, nindi koya turalar, alarның nindi sıravları var, alarның koya müracaat eterler deyip şulan turunda indi biz aytibizde buldu. Kızganaşa karşı bu sıravlar bu cevapsız kaldılar. Hanavi Шайдуллинның туган авылын күрәсегез килсә, менә ул. Кичкенә генә авыл, Табанлы күл дип атала. Менә Табанлы күл авылы клубы. Менә шушы сәхнәләргә Хәнави абый кайтып концертлар куйган. Һәм авылның күрәсез мәчетен. Җыйнак кына, матур гына. Бу мәчетнең исеме Ак мәчет дип атала. Çiçekler oturtkanlar.
Шуның хәле мәчет тирәләре бик каралган, чиста пөхтә, килгән кешеләргә утырып ял итәргә эскәмияләр куелган. Үзләшкән дини оешма Татарстан Республика дини нәзарәте Актаныш районы мөхтәсибәте җирле дини оешма. Biz indi Ukurga barım, Kazan'a barganda менә biz bir kızını apardıq менә Kazan'a Muhammediye madrasasına okula götürüge. Әлеге вакытта тәмбир яшь кызны менә ученик көтүгә төзә әзерлибез инде тырышабыз. Менә шул сәфәргә чыкканда минем йөрәгем кан белән тула. Чөнки бу мәчетне мин бикләп китәм. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله Менә беләсез, әгәр мин үзем сәфәрдә булганда туктап, шундый күркәм машина туктап, һәм дә инде бу мәчет битле булса, мин аны буш калдырмас идем, нәдер бәрбер ашу сүз чыгар иде. Бездән баласы бит инде. Шуңа күрә авылларда менә килеп асана төшү юк. Мин үзем ничә кешегә шайтып та карадым. Мәдәмазәгә заразым үзем әйтәм, менә мәчеттә шулай юк бу сүзгә бик каршы ашу белән киләләр инде. Ну, иншаллах, алда көннәрдә булыр дип уйлыйбыз. Өметтегез бар, әйме? Ә менә балалар ничек? Балаларны дингә тарту. Әлбәттә, без теге беренче елны килүгә без сразу без нокта ясадык, лагерга инде 25 бала укыды. Без аларның психологияларын һәм дә инде без имам булгаштан biz карыйбыз инде учту булгаштан әзрәк аларның кыяфәтләрен, аларның нәрсәгә тартылганларын карадык инде. Разведка кебек кенә булды. Бу елны инде без белән түгәл итеп инде өйдә дә ялган рәтнем хатын белән дә безнең моның турында тавышта булды. Ну, әзрәк инде уйнатырга дип никакой уен мәйтәм. Тук укытабыз, 3 сәгать мәтәм укытабыз. Һәм дә анысы мәтәм уйнасыннар димен инде. Без инде бер воскресенье ял көне генә ял итәргә дип уйладык иттеген. Но моннан инде без арада да ялганып түгел төрле сораулар булды. Шуннан соң безнең бүгенге көнебездә безнең 15 бала укый, әлхәмдүлилләh. Шуннан беләсез, беренче көннән бер малай белән бер кыз килделәр дә, хәзрәт, без дир өйдә намазыннан соң таңда палынтын укый алабызмы соң дир. Шундый вакытыбыз бармы дә. Шуның барлыкта күземнән яшьләр чыкты. Ник? Потому что яшьләрдә кастак бар. Алар тырышалар. Biz инде хәзер Казаннан шәкерт тапып кайткан идек. Безгә, конечно, обещать иттеләр инде. Бу обещать иткән аларның буш сүз генә булды. Алар үзләре беләләр кемнәр икәннәрен. Зурында утырсалар да сүзләре буш булды. Без кешеләр аша чыгып инде үзебезгә шәкерт бер кызны алдык. Үзебез түлибез хезмәт хакында. Менә без инде өйдә намазны сәгать ярым тагын укыталар шул балаларны. Менә Махраҗ белән дөрес итеп укырга, дөрес итеп әйтергә, менә шаккатты менә шундый халык балаларда омтылыш булганга. Шын барлыкта кешедә, менә Актаныш районында мин күрәм, районга чыккасында авылларда да күрәм, кешедә бар өмет бар, кешедә бар стремление бар. Ну, аны алып баручы кирәк. Имам кем ул? Имам ул алып баручы кеше, ул руководитель, ул Кур'ан хафиз да түгел ул алып баручы, ул күрүче, ул бухгалтер, ул экономист, ул рулитите, ул алып баручы кеше. Намазда да ялгыш булыр, артта хафизлар булганы дөресләүче. Шуңа күрә халык менә беләсезме, бар прекрасный врачлар. Ну, ул организовать итәлми. Организатор кирәк. Безнең менә бу мәдрәсәләребездә ничәмә шәкертләр чыгалар, алар менә укытырга һәм дә имам булып авылларга китмиләр. Ник безнең бәлки укытканда да бәлки ошибка бардыр. Организаторский способность имамларга кирәк. Бу бик мөһим. Гыйлемгә караганда асылда кешене гыйлем коткармый, асылда кешене хикмәт коткара. Хикмәт кирәк. Түбән Яхшы авылы
мәчетенә тагын тимердән эшләнгән челтәрле тимер күперләр аша керәсең. Ачык микән? Ачык. Субханалла, машалла. Бу мәчет Мирзахид мәчете исемен йөртә. Субханалла, машалла. Карагыз, монда әлифба куйганнар. Мәчет каршында. Менә кайда күререгез әле? Менә без укыган әлифба һәм монда татар алфавиты. Бу Сизова Александра Соньяпа Ивановна, Түбән яхшы башлангыч мәктәбе мөдире. Барабыз. Менә мәчет. Түбән яхшы авылының Мирзахид мәчете. Бик саманча, бик стиль белән эшләнгән. Зауык белән. Әле монда мәчетне күргәнем юк иде. Нурмөхәммәд хәзрәт, менә мин Уганда Чувашстанда беренче тапкыр күрдем, хатын-кызлар ир-атлар белән бер бүлмәдә дә утырмыйлар, Коръән ашларында аерым утыралар. Һәм сез иң беренче чиратта танышлыларны, ир-атларны хатын-кызлардан аергансыз. Бу ничек булды? Шуны сөйләгез әле. Килүгә инде без мәҗлесләрне мәҗлескә бардык. Шуларны ярам итеп біз аңлаттык. Аңлату ничек? Безнең эшебездә, менә имамлык эшедә дә син бусы ярамый, бусы ярый дип ярамый дип, бусы ярый дип кешегә әйтергә тиеш түгелсең. Син аңа дәлил белән кайтарырга тиешсең. Коръән аяты белән, хадислар белән. Менә бу, например, ирләр, хатыннар бергә утырырга ярамаганны күргәндә дә һәм дә син хадистан әйтергә тиешсең буны халыкка. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва салламның хадислары бар, бик матур хадислар. Шуларны без әйтеп һәм дә гыйлемнәрнең, менә ученыхны да әйтергә кирәк аларга. Шул вакытта 10 кешенең сирамның икесе аңлап алада дөрес бит дип әйтәләр. Һәм без аларга әйтәбез, карагыз әле ул яшьтәге. Сезнең әби бабалары шулай утырамы? Юк, алай утыр. Нәрсә булды соң хәзер дибез дә. Менә бит күрәсең, без телевизорда менә безнең хәзрәтләр, хатын-кызлар белән кулдалышалар. Инде передачаларда инде яулыксыз, авратлар ачык, хатын-кызга интервью да бирәләр, бергә чәй дә эчәләр. Күрәбез, ифтарларда безнең инде бара. Безгә авыл имамнарына менә буларны дөресләргә, тигезләргә һәм дөрес бик авыр. Хәзерге вакытта безнең хатыннар аерым утыралар. Ул әбиләр, ул апалар. Бу сезнең авылда гына хәзер. Менә югары яшыда. Субханалла, машалла. Безгә әбиләр, апалар рәхмәт диләр. Рәхмәт укыйлар хәзер. Менә нигә без елекедер чыгайды хәерләр аңга үзебезне чыгабыз ашарга, да ризык ташыбыз, аш, су, тегесен, мосын безгә бер сүзләр дә әйтәләр. Арабызда яшь кызлар да бар, кияүгә киткән кызлар да бар. Хәзер без бөтенләй чыктылар. Менә шул менә бишеткәдә монда бу атаплар, кышкында монда утырабыз, ифтарлар үткәрдек. Монда бер хатын да керми. Без үзебез чәй ясыйбыз, үзебез бәлеш кишәбез, үзебез аш салабыз. Ничек Батыр айында 45 шегендә бара, менә шулай алып барабыз. Субханалла, машалла. Эшләрегез дә Хатын-кызлар да ирләр бер ирдә керми. Бер ирдә керми. Мин бөтенесе белән хәзрәт оша дип шул мәҗлес вакытында бер ир кирсә, хәзер бөтенесе торып басып куып чыгаралар шул. Мен үскәндә безнең әнинең әнисе килә дә инде. Бер кайчанда әти белән бергә утырып чәй эчмәй иде. Инде чәйгә эчкәсендә юк әле эчәсем килми дип кенә әйтә иде. Әти кергәндә дә менә шулай торып авызын менә шулай торып каплап утыра иде. Мин ул вакытта аңламадым инде. Хәзер менә әйткәсен аңладым. Безнең бит татар халкында менә бу уят дигән Адам галейһи ва сәламнан килә бит инде. Хәзерге вакытта нәрсә? Хәзерге вакытта без ирләр, инде аталар, киленнәр, инде әбиләр белән бергә утырып чагыштырып та эчәләр бит инде. Без уйлап, моннан соң безнең балаларыбыз безнең нинди була инде. Менә шуны без уйлап карасак, бит Аллаһ субхана ва тааля әйтә бит, размышляйте, уйланыгыз, фикерләнегез үзегезнең тормышыгыз турында дип. Әгәр чынлап без уйлап фикерләсәк, бу дөрес микән безнең тормышыбыз дип. Менә хәзерге вакытта безнең һәр вакытта әйтәләр инде. Нигә безнең гыйлемле татар кешеләре юк, гыйлемле кешеләр зур шундый гыйлемдә, менә шундый Фахриддин кебекләр, менә инде
Ahmet Maksudi kebepler, bu mana abiyim apatiga ne Muhlisa buvi. noktası bu. Nega yo'ldi kishlar ha bizda? Chunki biz haromga batdik. Bizning yo'limiz harom, bizning rizqimiz harom, bizning o'y fikrlarimiz harom, bizning quloqlarimiz, bizning ko'zlarimiz haromda. Bizning hindi shunda bilimli nelarimiz bo'lsin, bo'lmaydi. Biz pakani chistartsak, qalbni chistartsak, suvni chistaligi kabi shu vaqtda bizning bolalarimiz adabli, axloqli hamda dinimizni ko'taruvchilardan bo'lar inshaalloh. Менә мен Пенза якларында йөрдем. Йөрдем тагын Чуашстан якларында кайбер авылларда, чит регионнарда күбрәк татар авылларында аракы сатылмый. Менә сез ышанасызмы киләчәктә бу мәсьәләдә бездә бер нинди уңай үзгәреш булыр микән? Biz bu o'zgarishni alhamdulillah mana yoshlardan tarbiyalab bu bir 10 yil bir pokoleniyalar o'taradi bu. Chunki mana bu hali o'zim mana Shirkashdan mana 80-yillar tug'ishlar o'zida axir o'zgartirib qoldilar dinga. Turmushga da alhamdulillah men bek shodman mana turmushga borganda ko'ram axirda mana shunday istrimni bizning pokoleniyalar shu bizden olaraklar indi mana bu işo bitlik aksi biz ana uylaybiz narsa deb uylaybiz biz uylaybiz mana men yarlı bo'larman deb mana men agar aroq sotmasam men yarlı bo'larman mana men agar kishi kelsa birini qo'yib shishani qo'ymasam men shulay bo'larman deb niyat bit axir shitda bit bizning bit barakat yo'qolar shuni biz anlasak shuni biz fikrlasak barakat narsa ekan. Şu vaqtda inşallah bizning kibitlarimizda da halal rizqlar hamda bu xamirlar oqlanır inşallah. Rahmat sizga zo'r.